Сөт безнең төп күрсәткеч булып тора бит инде, сөт җитештерү. Шуңа карап безгә бәя бирәләр. Үзегезнең экрандагы слайдта материалга карасагыз, сөт җитештерү кими. Бу сөенечле күренеш түгел. Шуңа сөт җитештерү буенча анализлап карап чыктык без хуҗалыкларны. Безнең белгечләр дә йөри башладылар, дистанция йөри. Терлек азыгын кышкы рационга күчү, аны баланслап ашатуга игътибар юк пока. Бу безнең күчеш күчеш чоры булып тора инде. Шуңа күрә кая рацион дип сораган вакытта, я булмаса эленеп торырга тиеш урында бу әйбер дә урында юк. Дежурство билгеләп, җаваплы кешеләр билгеләп участокта бу әйберне ныгытасы була. Сөт җитештерү безнең бүгенге көндә хуҗалыклар буенча 167 755 килограмм. Узган елга караганда безнең бераз арттым булса да, 11 тоннага, но көн саен безнең кимеп бара инде. 4 центнер, 6 центнер, шимбә көнгә бершәр тонна киметеп куябыз. Шуңа күрә бу саннарга игътибар итәсе була. Бер савыт, бер сыерга савылган сөт безнең стрелка белән күрсәтелгән, зәңгәр стрелка белән. Нигез Чишмә, Чишмә хуҗалыгы, Әнәк агрофирмасы, Башак хуҗалыгы, Ташкын хуҗалыкларында уртача район күрсәткеченнән югары булса, калганнарыныкы инде монда шушы биш хуҗалыктан кала безнең бик түбән күрсәткечләр. Сатуга килгән вакытта карап китсәгез, хакимият башлыгы Эмиль Иванович белән инициативасы белән безнең үзгәреш кертелде сотка. Кемнең кая сатканын күреп тора алабыз хәзер. Физик веста, зачетлы веста, сөт күләмнәре буенча анализ ясап барырга була. Сөткә анализ ясаганнан соң безнең уңай күренеш Даниф Асрарович, Нур хуҗалыгы җитәкчесе, көн саен шалтыратып, белешеп, аңлашып торабыз. Башкалардан реакция юк сөт буенча. Карап китсәк. Даһи, кайчан плюска чыгасың инде? 66 процент синең товарность бара, 56 процент тамырның товарность булган көндә. Рәт хуҗалыкларның. Карагыз, ну, бүген аны кадәр мин сөт төшәрлек нинди күрмим хәзер. Погода. Әйе, һава шартлары да начар түгел паракка, әйбәт тора. Утарларда да ул кадәр баткак дип әйтеп булмый. Сөт төшәргә бер сәбәп тә юк, егетләр. Әйдә ясагыз сөтне. Кемнәрнеңдер плюсларын, кемнәрнеңдер минусларын ашап бетереп тик бара бүгенге көндә. Әйтергә кирәк, күпме анда безнең товарный сөттә 5300 да разница. Әйе. 5300 разница, зашефныйга күчерсәк, анысы еще да кимея. Шуңа күрә карап бетерегез. Таң бирә 2 тоннага якын минуста товарный сөт турында. Нурбаян 2 тонна 200. Нурбаян вроде бер сәбәп дә юк бит инде сөт кимергә. Нигә кимергә тиеш инде ул Нурбаян? Әйдә әле, нит әле. Ала үз кулыңа. Исемең ничек әле? Әйдә әле, үз кулыңа ал аны. Без глюкоза каршы программа буенча эшлибез. Елларга план буенча сыерларга уйларбыз. Бу каршы түгел ансы, лейкоза каршы эшләр. Бу сөтне төшермәй эшләр дә шул. Аны сөтне төшереп кем дә эшли аны лейкоза каршы. Ә син менә сөтне төшермәй эшлә шул лейкоз. Лейкоздан да чистар, ну, сөтне дә төшермә. Вот, ул чагында шәп була ул. Эшләгез, ну, бармай бүген 2 тонна минус бирә сөтне. Сөткә карата. Нурбаян, әйдә, сиңа сүз. Тамырны әйтеп киттем, 2 тонна минус бирә бүгенге көндә. Наратлы. Сабиров, булды юк инде ул бүген. Наратлы да минуска чыкты ул. Саф тонна 200. Бүгенге көндә минус бирә узган елга караганда. Мин сәбәбен күрмим, конечно, бүген сөт. Бернинди сәбәп тә юк бүген сөт нитәргә. Сөт киметергә. Алга таба да карарга кирәк, конечно, саф чыкты ул миңа, сөйләде, но нәтиҗә пока юк. Нәтиҗә юк. Бүгенге көндә мин никак ни канәгать була алмыйм. Әйтәм бит, күпмедер рәт хуҗалыкларның плюсларын менә шул хуҗалыклар безнең ашап бетереп бара бүгенге көн. Так, әйе, Нәфис. Моннан тыш 24 тә анализга киттек бит инде без. Бозау алуны. Аның буенча да безнең саннар сөендерерлек түгел бозау алу буенча. Моңа отчет безнең бу ай ахырында отчет түләү бит инде. Үзегезнең белгечләрегезне җибәреп, әйбәт саннар белән җибәрсәгез, хуҗалык җитәкчеләре. Бу бүгенге көндә булмаган бозау киләсе елның сөтенә уже тоже минус бирә торган күрсәткеч бит инде ул. Безнең унысында башланып киткән иде кукуруз силоска уру. Бүгенге көндә 1836 гектарда силоска алынды. Нур хуҗалыгы, Таң хуҗалыгы, Ташкын әле кукурузны башламаган булып торалар. 24 көнне безнең Актаныш агрофирмасының Таңнамас бүлекчәсендә күрсәтеп киттек. Кукурузны. Игүнең тагын бер технологиясен ел дәвамында Актаныш агрофирмасында чәчүдән башлап ничек үсүен күрсәтеп килгән идек, ничек тәрбияләүне һәм моны бүгенге көндә силослап базга салуны да күрсәтеп киттек без. Һәм бүгенге көндә аның Актаныш агрофирмасының тырышып эшләве, яңа техника, яңа симәнәләр белән эшләве аңа күрсәткечен арттырырга мөмкинлек бирә инде сөт җитештерү буенча. Нигез башак хуҗалыклары безнең кукуруза силоска алуын тәмамладылар. Безнең башак хуҗалыгы 30-ында жатка кайтып җитәргә тиеш. Сугырга керешергә тиеш безнең. Шулай ук яхшы темплар белән Чишмә, Тамыр хуҗалыклары алып баралар силосны. Силоска алуны карап чыкканнан соң, менә шулай итеп төшереп йөрим бит инде хуҗалыкларны. Кемнең басуы кукурузның асты чиста, җиңел бара. Комбайннар әйбәт эшләйләр. Тиешле выработка биреп баралар. Ә кемнең асты пычрак инде, кемнең чүпле, тавык торасы баскан басуларның асының астында комбайннар анда акрын баралар. Көндәлек выработканы биреп бара алмайлар. Төп җир эшкәртү буенча безнең соңгы 2 атнада көндәлек выработка 1000 гектарга якынлашты. Агрегатлар эшләмәделәр түгел, эшләделәр. 18514 гектар эшкәртеп бетерәсе калды. Шактый моның кукуруз җире. Актаныш агрофирмасы мәсәлән, Ничә процент? 68 әйе? 68%. Актаныш агрофирмасы Олимянның артыннан терәп куйды, кукурузга уже алып бетерде, эшкәртеп бетереп бара. Шактый хуҗалыкларның җирләре генә калып бара. Менә монда экранда яшелдән астагы хуҗалыкларның төп җир эшкәртүләре әле шактый эшкәртәсе бар. Шуннан шулай ук игътибар иткәнсездер, хуҗалык җитәкчеләренең сайтына безнең группасына быел кайткан агрегатлар, кем нинди агрегатлар алганын куеп барабыз. 20-гә якын агрегат кайтты, төрле агрегатлар кайтты хуҗалыкларда. Барып карарга, өйрәнергә була, ничек эшләгән, нинди төр егәрлектәге техникага, нинди агрегат алырга безнең тулы өйрәнергә мөмкинлек булды районда. Килен башлап, өстән эшкәртү агрегатлары, шул төп җир эшкәртүнең безнең кослар белән эшлибез инде, рәсемдә күреп торабыз. Бу кос агрегатлары безнең туздылар. 2006 елда кайткан кос агрегатлары бар 56 единица иде. Хәзер моның эшләп җирләр 32 единицасы, 34 единица чыга инде. Яңарттылар соңгы елларда безнең саф хуҗалыгы. Техникумга кайтты бит инде, башкаларда әле кос агрегатларын яңарту көтелмәде. Ә 12-21 тракторлар саны шул ук 100 единица, 108 единица бар әле безнең. 4000 гектардан артык мәйданда әле салам ташылмаган. Көтәбез бит инде кунаклар 30 көнгә. Телефонограмма бирдек. Бер атна элек. Хәрәкәт бара, бармый түгел, но акрын хәрәкәт. 4000 кип, бу 4000 гектар бик күп бу. Аның расчеты барды дип әйтә алмыйм мин, ул салам расчеты. Расчеты булса, ул кадәр салам килеп ферма янында алдагы елны калмас иде ул. Тиз арада, ике көндә бу юл буйларындагы, МСМ буендагы, Мөслим ягыннан кергәндәге, Чаллы ягыннан кергәндәге маршруттагы саламнарны алып бетерергә, ташып бетерергә иде. Оештырып, 80-нән 82-дә безнең бушадылар бит инде. Аннан ию буенча да безнең телескопический погрузчиклар районга 14 данә кайтты. Бу погрузчикларны тулысынча файдаланырга иде. Потому что аска 7 китне куеп, аны 7 рәт итеп биеклеккә йөк була. Теге 3 киттән башлап, 5 киттән башлап эшләмәскә иде, матур итеп йөк куярга иде. Комбайннар бушады. Основной уборка безнең 10 сентябрьдә бетте бит. Соңыннан менә безнең Әлекнең рапсы калган иде. Берничә хуҗалыктагы рапс, экономның безнең сулы үтмәгән берничә басуы бар. Шуңа күрә комбайннар эштән бушады, механизаторлар фермаларга кереп киттеләр күбесе. Саклауга кую башланды. Теге конкурс дигән Әйе, әйтеп китәм мин аны. Инженерларны җыеп, аңлатып киттек таләпләрне барсына да, ферма мөдирләренә аңлаттык. Безнең техниканы саклауга кую чистартылган территориягә, бүленгән зоналарга куела. Бу йомшартылмалы бу. Тәгәрмәчләр кара полиэтилен белән төрелмәй, кара полиэтилен үзенә йоктырып кына тора бит инде кояш нурын. Способствует ярылуга тәгәрмәчне аппак иттереп матур итеп я буяп куябыз, я булмаса аппак полиэтиленнарга җил таратмаслык иттереп куябыз тәгәрмәчләрне. Наклонный камераны салдырабыз дигән идек. Комбайнер сүзе сөйләп, хуҗалык җитәкчеләре ул наклонныйларны салдырмый калдырабыз. Бу әйберне гос таләбе бар. Бүгенге көндә менә Чишмә хуҗалыгы ремонтны башлап җибәрде. Комбайн ремонты бит инде. Аның наклонный камерасын салдырмаенча эчендәге барабанасын күреп булмый, җыртылган грохот кырыендагы резиналарын күреп булмый һәм башка ватылган узелларын күреп булмый. Башка хуҗалык шулай итеп ремонтка кертеп җибәрә, комбайннарын чистартып куйды. Башка хуҗалыкларда да наклонныйларны салдырабыз. Безнең бишесеннән чыгып китәбез хуҗалыкларны ике якка бүленеп карарга. Сезгә бу материалны җиткеребез. Объявить иттек конкурс. Инженерларга аңлатып җибәрдек моны. Моннан тыш бит инде безнең әле Минсельхоз комиссиясе бар. Ул шулай иттереп тоже анализлап, атналык шимбә ВКСында бу әйберләрне күрсәтәчәк. Инженерларга без кашир әйтәм дә. Әйе, положениесен эшләп, кашир әйтә аңламыш. Моннан тыш безнең кырыйга куелган менә монда ДМС чәчкече. ДМС чәчкечләре безнең 21 чәчү комплексының 16-сы ДМС тибындагы чәчкечләр бит. Бу чәчкечләр сезонга 2000, 2500, кайберәүләрнеке әле 3,5 чәчтеләр бит инде. Бик күп туздылар бу чәчкечләр һәм чит ил чәчкече булгачтан соң запчасти күп таләп итәләр болар. Бүгенге көннән үк бу техникаларга запчастьны кайтартып, пока бәя төште вакытта ремонтны башларга кирәк була. Погода әйбәт тора, тышта ремонтны оештырып була. Нур хуҗалыгы бүгенге көндә культиватор ремонтлай, Чишмә хуҗалыгы чәчкеч ремонтлай, комбайн ремонтлай, культиватор ремонтлай һәм башка ремонтлар бара. Башкаларга да бер каршылык та юк ремонтны алып барырга. Җылылык таләп ителми. Киләсе слайдны куялар. Безнең 12-сендә башланып киткән иде ярминкәләр. Күрсәтеп барабыз кемнәр катнашканын. 12-се көнне безнең Әнәк аграр фирмасы гына барган иде. Башка хуҗалыклар катнашмады бит инде. 26-сы Дилүс Илдар җитәкчелегендә тагын безнең Ташкын, Актаныш аграр фирмасы, Алга хуҗалыклары бар. Слайдны бирегез әйтеп бар. Безгә замечание булды, сату тәртибе буенча безнең палаткалар, өстәлләр менә нидә чыгып бара. Минсельхоз сайтында игътибар иткәнсездер, ничек матур иттереп алып киләләр, бизәп алып киләләр әйме. Шуңа безгә дә теге исем өчен генә бару түгел, сату нокталарында өстәлне, ит чаба торган урыннарны, ит кисә торган балталарны, киемнәрне чиста иттереп барып, матур итеп сатуны оештырасы була. Моның графигы җиткерелде бит инде. Фермерлар актив катнашып киләләр. Безнең җирлек башлыкларына рәхмәт. Шул ук бер үк йөргән Арслановлар, Аюповлар, Татпотребсоюз әйбәт кенә йөри. Ипподром площадкасында матур иттереп ярминкәне пока оештырып киләбез. 3 октябрьгә үзебезнең район үзәгендә безнең ярминкә, зур ярминкә оештыру көтелә. Оештыру нокталары буенча ит сату нокталары базар, ресторан каршында булса, икмәк сату ноктасы безнең военкомат артында була. Тирес саламнар барсы да мунча урамында пожарныйга каршы матур итеп төзеләләр. Җаваплы кешеләре бар, сезгә чыгарлар. Оештыру буенча безнең башка елны Суксуда да нокта куела иде. Суксуның ноктасы бетерелде. Нурбаян хуҗалыгында Нурбаянның Айман өлеше белән Нурбаян хуҗалыгы була. Башкалар барсы да ярминкә нокталары белән монда центрга төшәбез. Ярминкә өчесе диде бит инде. Әйе. Өчесе көндә безнең каналбикасы да башлана. Ел без аны үткәрәдек. Шуңа күрә ни, әйбәт итеп бөтенебез дә матур итеп катнашырга кирәк. Бараның ите дә үтәдер, икмәге дә үтәдер. Нигә? Тиресенә дә сорау күп инде, тиресен аерым нигә алабыз. Шуңа күрә печән салам да булам. Була, була. Печән салам да, значит, потребность бар икән, әйдә ансын да пешереп чагында. Шуңа күрә матур итеп әйдә өчесе көнне үзебезнең халык өчен ярминкәне үткәрәбез. Мәктәпләрдә катнашачак.